Гөлназ ханым, менә татарлар гына түгел, гомумән бөтен кешелек дөньясы соңгы елларда төрле яклап сынала. Ул пандемия дисеңме, сәламәтлеккә бәйле әлбәттә, башка төрле җиңел булмаган чаралары да бик күп бит инде. Менә шушы кискен чараларны исәптә тотып, бөтен дөнья буйлап сибелеп яшәгән татарларның хәле ничек соң? Начар дип әйтмәс идем, Аллага шөкер дип яшибез. Әлбәттә, бу пандемия күп кенә милләттәшләребезне, данлыклы милләттәшләрне үзе белән алып китте, бит бакыйлыкка күчтеләр. Аралашулар да булмый торды, чаралар да үткәрелми торды. Ләкин ничек тә булса без җаен таптык. Zoom бар бит хәзер. Интернет челтәре бар, бит. Шулар белән аралашу дәвам итте. Һәм инде хәзер Аллага шөкер күрешеп очрашабыз. Миңа калса татар милләтенә зыян килде дип әйтә алмыйм мин. Без шөкер дип яшибез, чараларыбыз уза, телебез сөйләшәбез. Дугабызны кылабыз. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Чараларны үткәрәбез, сабан туйларыбыз уза хәзер. Гомумән татар халкы Аллага шөкер дип яши. Субханалла, күстимәсен. Синең җаваптан соң Гөлназ ханым шундый бер 4 еллык туды күңелдә. Безнең татар бетә, үлә диләр, безнең татар югала, бетми, яшел татар конгресста эшләүче Гөлназлар булганда. Аллага шөкер. Шундай оптимистик рухта инде без сау булашабыз, рәхмәт бик зур.